туган авылы тавышлары, шәһәр шауы, һәр берсе аның күңелендә камил бер көй булып яңгырый. Шушы камиллеккә омтылу гап-гади авыл егетен Казан дәүләт консерваториясына алып килә. Ниятенә ирешә егет. Һәм камил көйгә тагын бер моң өстәлә. Монысы инде сөйгәненең исеме һәм җисеме Гөлшәһидә. Бүгенге чыгарылышта без талантлы музыкант Ильяс Шәрипов һәм аның җырлап торган исемле Гөлшәһидәсе белән якыннан танышырбыз. Камиллек, уйлар чисталыгы, күңел халәтенең ихласлыгы. Ильяс атлы ир егет өчен бу гади генә сүзләр түгел. Гамәлләрен ниятләгәндә шушы төшенчәләрне алга куеп атлый ул. Һөнәри юлы белән бәйлеме ниятләре әле чагыштырмача яңа үрелүче гаилә бишеге беләнме? Барысында чын йөрәктән башкара. Һәм шушы бишекне кулга кул төгәллеген булдырырга омтылучы Гөлшәһидәсе иренең талпынуларын тоемлап гел янәшә атлый. Юллары авыл сукмакларыннан башланган бу ике яшь йөрәккә тормышларын төпле фикергә нигезләү, гаиләләрендә алган тәрбия җимеше. Сала баласының хыялындагы мәшһүр консерватория ишекләрен шушы тәрбия, гаҗәеп хезмәт, тырышлык ача да инде. Бу бит синең хыялың һәм хыял аша килгән максатың. Әйе, нәкъ шулай. Чыннан да Казан дәүләт консерваториясында белем алырга теләк бик зур иде. Һәм Аллаһка шөкер, ул да чынга ашты да. Шул студент еллары выжиттереп узып та китте. Гап-гади авыл малайына консерватория ишекләрен ачып, анда уңышлы укып чыгу, бу беренче караганда чынга ашмаслык хыял кебек кенә. Бәлки шулай булып тоелгандыр да, аның шунысы кызык әле, теге авыл дигәннән мәктәпне укып бетердек тә, кем кая укырга керде, кем төзелеш институтына, кем КАИга, кем КФТИга, миннән сорыйлар, син кая укырга кердең диләр, мин консерваториягә дим. Нәрсә соң ул дип сорау бирәләр миңа, хәтта теге авыл баласына, авыл халкына консерватория дигән сүз бик ят иде. Менә шушы хыялыңны, максатыңны чынга ашыруда иң төп терәгең кем булды? Консерваторияда уку хыялы минеке генә түгел, күбрәк әтинең хыялы иде инде ул. Рәхмәтне әйтергә кирәк, иң беренче чиратта әтигәдер инде, әнигәдер, әтигә терәк булганы өчен. Алар булмаган булса, алар әйдәп тормаган булсалар, алар ярдәм итеп тормаган булсалар, бу бик авыр булыр иде һәм хәтта килеп чыкмаслык әйбер дә булгандыр. Беренче класска килгәч инде мәктәп белән бер рәттән балага нинди дә булса бер шөгыль кирәк бит инде. Урамда вакытын тикмәгә уздырып бирмәсен өчен. Шуңа күрә бер эш булсын дип без аны музыка мәктәбенә бирдек. Баян классына. Менә шуннан башланган эш бу. Музыкант булыр дип тә, гомер буе баянчы булыр дип тә алынган эш түгел. Шөгыль булсын дип бирелгән эш иде. Әле дөресен әйткәндә, аның бер ярты ел тирәсе баяны да юк иде. Теге укытучысы бер шулай урамда күрде дә, нишләп баян алмыйсыз ди. Баланың бит сәләте бар ди, мин теге аны уйламаеп та инде, без аны теге шул шөгыльгә дип теге әйткәнебезчә биргән ик шөгыль булыр дип. Менә шуннан китте дә. Аннары вроде сәрпа час итә башлады. Беренче елда без бардык, теге безнең якларда Арча, Даңгы, Тукайгы дигән республика күләмендә конкурслар үтә. Шунда ул беренче елны яшьләр арасында беренче лауреат исемен алды. Инде бу миңа да үзенә күрә бер дәрт бирде. Менә шуннан соң без әкрен-әкрен алга таба уйлый башладык. Бездә шунысы бүтән уку йортлары белән аерылып тора. Укыганым юк инде бүтән уку йортында, теге ишетеп кенә беләм. Калган җирдә укытучылар үзләренең лекцияларын алып баралар да, шуның белән син аны шунда күрәсең дә, бүтән күрмисең дигәндәй, монда алай түгел. Монда чыннан да син бер гаилә кебек шушы уку йортында яшисең. Атнага 2 тапкыр расписание буенча дәрес булса, атнасын 10 тапкыр да керә ала идең дәрескә укытучыга. Бер сүз әйтмичә, үзе
әйдәп тора, әйдә кер, әйдә өйрәнәбез, әйдә нинди сорауың бар дип. Шуңа күрә ул яктан гел укытучылар ягыннан ярдәм булып торды. Кайгыртучанлык булган инде. Әйе, бик кайгыртучан мондагы укытучылар, мондагы коллектив. Тату гаиләдәгедәй җылылык булган уку йортында үзенә карата ихтирам, хөрмәт күргән егет канатларын ныгыта. Канатлар яру үзе ул туган йортта беренче тормыш сабакларыннан ук башлана. Тукташу улым, тукташу кызым, безнең башка мәшәкать бар әле дип, менә балаларның мәнфәгатен бер кырыйгарак куеп торган вакытлар булдымы бала үстергәндә? Ул яктан әтиләре балаларга ярдәмне читкә куймады инде. Менә ул яктан, Аллага шөкер, бик зур терәк булды аларга. Киңәшче дә, беренче укытучы да, беренче критик та ул булды. Үзенең музыка белеме булмаса да, менә ул яктан мактап әйтәм. Җитәкләп чыгып киткән инде. Шулай. Әле бит кечкенә баланың бетәнәнең шөгыльләнсә килми бик теге уйнарга чакыралар иптәшләре. Менә ул чакта нәзерәк кырысрак та булырга туры килә инде. Хәзер мин уйлыйм инде менә 50-гә җиткәч кирәк булдымы икән шулай кырысрак та булу дип. Наверное, шулай кирәк булгандыр дип саныйм. Әти-әнисенең юнәлеш бирүен акылы белән ишетә алган бала юлдан сирәк тайпыла. Ильяс уку йортын тәмамлаганчы ук һөнәри осталыгын шарлау өчен хезмәт урынында кайгырта башлый. Эзләнә егет һәм интуитив рәвештә эшчәнлегенең бер ягы итеп театрга килә. Ильяс яшьләр гөрләп торган Кариев театры үз гаиләсенә сине ниндидер бер аерым җылылык белән кабул итте дисең. Чыннан да шулай булды ул. Кариев театрына килгәнгә инде менә ноябрь аенда Алла бирсә 5 ел була. Нәрсә белән җәлеп итте дигәндә, гомумән концерт сәхнәсе, эстрада сәхнәсе белән театр сәхнәсе ике якта тора торган әйберләр. Ниндидер бер менә шундый тартып ала торган сихри көче бар икән аның. Монда минем музыка ягыннан тыш актерлык задачалары да тора. Шул рәттән актерлык осталыгында арттыру бара, сәхнә теле осталыгында арттыру бара. Гөлшәһидә, син катнашкан спектакльләргә килеп, бәя биргән вакытлары еш буламы? Мин кешедән ниндидер бер бәя алырга яратам. Элегрәк әти-әнидән ала идем инде мен. Хәзер шулай әти-әнидән алам да, но Гөлшәһидә дә өстәлде. Ул гел янда булгач, эштән кайткач гел аңа күрсәтәм мен аңлатам, бүген мен шундай бер эшлек, шундай бер күрсәттек, ничегрәк менә фикерен әйт әле дип. Аңа шунысы кызык икән, хатын кызда да төпле фикер бар икән ул. Белми идеңме дигән? Белмидем. Менә хәзер теге хатынның сүзенә дә, фикеренә дә еш кына кулак салам. Күбрәк сыкланып карап утырасыңмы, әллә аның өчен борчылыпмы? İkisi de борчылам да, сыкланам да, критик яктан да курага тырышам. Ул үзе кайткач алайса сорый, ничек итә дип, әйбәт уйнадыммы, юкмы? Еш тәнкыйтьлисеңме соң? Мин туры сүзлерәк шуңа булгалы инде. Каты итеп бәрегә тырышмыйм инде, но дөресен әйтергә тырышам. Алга таба тагын да яхшырак чыксын өчен. Кәефе кырылмыймы соң Ильясның менә син тәнкыйди фикерләреңне әйткәндә? Юк, кырылмый. Ул бит инде үзе сорый, алга таба да яхшырак итеп, әйбәтрәк килеп чыксын, шуңа күрә юк. Ниндирәк моментлар була ул? Мин бәлки бер ситуациядан, бер вопрос, бер сораудан бер төрле шишелеш күрсәм, Гөлшәһидә каяндыр читтәрәк, менә шулай итеп тә шишеп була бит әле бу әйберне дип әйтеп куярга мөмкин. Юнәлешне үзгәртеп. Юнәлешне үзгәртеп әйе. Шушы эшләгән коллективта гаиләдәге сыман ниндидер бер аерым мөхите булу, ул бик мөһим. Менә шундый мөхит бармы монда? Бар. Яшьләр өчен бигрәк тә. Бар, аерым без бер гаилә, гадәттәгечә инде ул берәр яңа спектакль чыгарганда, премьера чыгарганда бигрәк тә якын ай бетәсең коллегалар белән. Шушы театрдагы эшчәнлегеңнең иң авыр бирелгән ягы синең өчен? Минем өчен иң масштаблы, иң кызыклы һәм шул ук чакта инде иң авырлысы ул булды быел
сезон ябылышында «Тау битенә Сабантуй» дип аталды ул спектакль. Һәм әлеге спектакльгә без оештырдык кечкенә генә инструментальный оркестр. Моның асылы нәрсәдә иде? Әйтеп китәргә кирәк, миннән тыш әлеге оркестрда профессиональ музыкаль белеме булган кеше юк иде. Калганнары барысы да актерлар. Тик аларның музыкага тартышлары бик көчле булу сәбәпле, алар шунда килеп ләгеп, без алар белән өйрәнеп, шушы оркестрны туплап эшләп чыгардык. Минемчә, менә иң шундый матур эш әлеге театр кысаларында шушы булгандыр. Оештыру нисбәтеннән дә, ул яктан да тәҗрибә инде. Үзеңне сынап карап? Беренче тапкыр кечкенә генә оркестрның менә җитәкчесе буларак та эшләп алдым. Оештыручанлыкка аңа бит сәләтнең дә булу кирәк. Гаиләдә дә шулай. Оештыручан булса, ир-ат гаилә тормышы җайлырак бара дип әйтәбез. Я ул хатын-кызга күбрәк бирелә, я ир-атка бит инде. Сезнең гаиләдә күбрәк кемгә бирелгән? Миндәдер инде гаиләнең, дәүләтебезнең президентын үземне саныйм. Эшмени инде бу артистлык эше дигән вакытларың булмыймы соң? Гаилә кыргач бит ул башка төрле карый башлыйсың. Сайлаган ярыңның һөнәренә дә. Әллә сездә алай түгелме? Уйлаган шок була инде ул, ләкин бик сирәк. Ул алдан әйттеңдә, минем эшем шундай, бергә торыр өчен белеп, алдан уйлап чыгарга кирәк икәнен, җиңел булмаячагын. Аннары минем үземнең дәген эш җиңелдән түгел, минем дә көн-төн эш. Мәктәптә 2 смена эшләгәч, үзем дә кичкә генә кайтып җитәм мин. Без аның белән шул кич белән төнне күрешәбез дә инде. Иртә белән нары мин эшкә иртүк чыгып киткәндә аның йоклап калганын күреп кенә калам инде. Шуңа күрә бер-беребезне аңларга тырышабыз инде. Гаилә кору үргә менү генә түгел. Шул үрне ныклы итеп көйләрлек тормыш көн күрешендә кайгырту зарур. Бу яшәү урынын, шартларын алдан уйлау дигән сүз. Ильяс монысында да күзләренә куаныч бирерлек матур һәм уңайлы җирлеккә туктала. Гөлшаһидәсе белән танышкан вакыттагы сыман хис һәм акыл бергәлегендә эш итә. Гаиләгә яшәр өчен шундый матур урынны сайлагач, танышу тарихларыгызда шундый романтик рухта матур булгандыр дип уйлыйм. 31 декабрь кичә өйдә генә бәйрәм итеп утырабыз. Телефонга, интернетка кирип киттем дә, мин Гөлшаһидәнең 2 туган абыйсы белән таныш. Һәм шуның бер социаль челтәрендә фото куйган. Булар бөтенесе бергә туганнар белән, гаиләләр белән яңа ел кичен каршылап утыралар. Мин монда Гөлшаһидәне күрдем. Кара әле бу кызда бар икән бит дигән уй белән мин моны битенә кирип, моңа дусларга өстәлдем. Һәм инде беренче гыйнвар көнне иң беренче иттереп үзем яздым аңа. Әйдә танышабыз дидем. Сәлам, әйдә танышыйк әле дидем. Ул миңа сәлам Ильяс, без булай да таныш бит инде дип миңа әйтә. Шулай итеп аралашып киттек матур гына. Аннары беренче очрашу безнең хәтта аның бөтен көннәренә, даталарына кадәр хәтерлим инде. 2019 елның 10 гыйнварында булды. Әйдә йөреп карыйк дип тәкъдим ясадым. Үзеңнең кеше икәнлеген Гөлшаһидә кайчан аңлап алдың Ильясны? Берәр ел үткәч микән? Үзенең кеше дигәндән Гөлшаһидә белән йөргән дәврдә, очрашып йөргән дәврдә инде мин ишәптер шул чакта ук Гөлшаһидәгә өйләнәчәгемне белә идем. Менә мин шушы кызга өйләнәм дип йөрдем инде. Гаилә корып яши башлагач, гомумән тормыш үзгәрә икән, бер-береңә бүтән төрле карый башлыйсың икән, тагын да якын булып, дус булып, тизрәк теге өйгә кайтасы килә. Тормыш итә башлагач, никахтан соң хатын-кызның теле, ир-атның күзе ачыла дибез. Менә шушы 1 ел эчендә булдымы андый мизгелләр? Телебез дә ачылды, күзебез дә ачылды. Аллаһка шөкер, Аллаһка таба үксә барабыз, развиват итә барабыз. Яхшы мәгънәсендә. Яхшы мәгънәдә әлбәттә, теге минусов нет, ни плюсы дип әйтәсе килә. Шунда әйтергә кирәктер, безнең ике яктан да бик тулы гаилә, әтиәннәребез дә бар. Ике яктан икешәр әби, икешәр бабай исән сау, Аллаһка шөкер. Әби бабайлар да безгә менә шул матур тормышлары белән, гаилә тормышлары белән үрнәк булып торалар. Һәм инде үзебезнең әтиәннәребез дә
Мотор иттереп безне үстерделәр, безгә тәрбия бирделәр. Тормыш алып бардылар һәм әлбәттә шулардан да үрнәк алабыз. Әтидән киңәшләрне күбрәк сорыймы? Элек күбрәк сорый идеме? Шулай ук. Электе киңәш торый иде. Элек инде мин күбрәк үзем бирергә тырышайм инде. Хәзер менә игътибар итәм. Соңгы елларда сорый, әти менә шулай, син нишләрең шул чакта дип үзеңә кара, аны мин булсам мин шулай итәр инде дип җавап бирәм инде мин аңа. Кичкән чактан ук үскәндә үз әниеңнең ничек тормыш алып барган, ничек өйдәге мөхитне саклап калган, сеңдереп үсәсең бит инде һәм үзеңә тормыш иптәшен сайлаганда да шушы якларны тормыш иптәшеңдә дә күрәсең килә һәм гына Гөлшахидә белән кавышмаганбыздыр инде без. Ильяс белән Гөлшахидә икесе дә Кукмара районыннан. Өстәвенә килен белән кайнананың һөнәрләре дә уртак, татар теле укытучылары. Һәм аралашуда тагын бер якларына игътибар иттем. Рәмзия ханыма да, киленгә дә фикерләрен иң әүвәл ирләре хуплау мөһим. Кулга кул тотынып, күзгә күз карауларыннан ук аңлашыла әлеге бергәлек. Гөлшахидә, исемеңне җырлап тора дидек. Өйдә гел шулай җырлап торган тәмле ризыклар белән каршы аласыңмы Ильясны? Тәмле дә һәм шул ук вакытта җайлы да булган, тиз пешерелә торган ризыклар пешерергә тырышам. Бүген нәрсә әзерлибез? Бүген салат ясыйбыз. Безгә моның өчен кирәк була кәптетелгән тавык ите, йомырка, сыр, помидор һәм сухари дип әйтик инде. Һәм майонез и әз генә ахырдан мәк кирәк булачак. Ильясның нинди ризыкларга өстенлек биргәнен әле бит бергә тора башлагач башта аңлап та бетермәскә мөмкин. Әниеңнән, кайнанаңнан сорыйсыңмы соң? Ул оялып тормый, үзе дәген нәрсә яратмаганын әйтеп бирә. Яки инде нәрсәне үзеңдә күрәсең инде нәрсәне ул ошый. Менә бу аш-су серләрен үскән вакытта әниеңнән өйрәнәдерме күбрәк, әллә дә әниеңнәнме? Икесеннән дә. Ильясның менә ризык әзерләгәндә кай вакыт тузы күбрәк китә бит инде, я бурычы да күбрәк китергә мөмкин. Беләсең инде аның шулай икәнен. Әмма иреңнең сиздермичә генә бик тәмле булган дип ашаган вакытлары иш буламы? Әллә инде әйтеп куямы баштук? И моторым тозлы булган инде бу дип. Башында әйтми, ләкин күпмедер вакыт узгач мин менә шуны пешерәм әле бүген, яки иртәгә дип әйтеп куйсаң, ул очракта инде юк, миңа ул ошамаган иде дип әйтеп куярга мөмкин. Хәзер без сыр салабыз. Шакмаклап торалган. Турап салабыз инде мәсәлән. Кайнанаңның кайсы сыйфатларын үзеңә өлге итеп аласың? Тырышлыгын, собырлыгын, эшчәнлеген. Мин мәсәлән үзем әкерендрәк, ә ул киресенчә кызурак. Ильяс та шуны безнең менә шул ягы алырга тырышам. Аларга карап син дә тизләнәсең инде алайса. Булдыр алганча тырышам инде. Тәҗрибә белән уртаклашасызмы соң? Сезнең бит инде хәзер педагогик стаж шактый. Кай вакытта үзе сорамаса да өйрәтеп алырга мөмкин әле мин. Шул вакытта шулай булырга кирәк, булай булырга кирәк дип. Сораулары булса сорый инде. Яни менә бу очракта нишләргә микән? Шундый материаллар юкмы синдә дип. Бу тәҗрибә, теге экспериментлар өчен кирәкле булган инде. Шуңа күрә теге аралашып, дус, Аллаһка шөкер, бер-беребезне хөрмәт итеп яшибез. Сырдан соң без шулай бераз майонез һәм шаккылап туралган помидор салабыз. Тиз дә, җиңел дә, Әйе, тиз дә, җиңел дә, тәмле дә. тәмле булсын дип табынга узатабыз инде. Әйе. Ильясның да, Гөлшахидәнең дә камиллеккә омтылганын без инде бүген көн дәвамында карап, күзәтеп, инанып тордык. Җыр мәсьәләсендә дә шулай, эш мәсьәләсендә дә һәм табын кырганда да. Камиллек дигәндә аны һәркем үзенчә күз алды бит инде. Камиллеккә шикләр юк дибез. Менә шушы камил гаилә тормышы дигәндә өлкән булган сырыгы. Иң әввәл нәрсәне күз уңында тоталар икән? Бераз гына сабыр итеп, дәшми калып, кем кайчан юл куянсы инде вакыт күрсәтә.
Менә шулай итеп яшәсәң, камиллеккә әкрен-әкрен бергә ирешәсең инде ул. Башланган эшеңне бергә кул тотынып эшләсәң, ахырына хәтлек бер-бер белән киңәшләшеп, без үзебез дә гомер буе шулай эшләдек инде, нинди эшкә тотынсак та киңәш, бер-беребезгә колак салып. Менә шушы чыгымнар без уйлыйбыз инде безнең Ильяста да барлыкка килгән дип, һәм шулай без гаиләләр дә шулай дәвам итер дип уйлыйбыз. Яшь айырмасы әллә ни зур булмагач, үскән вакытта абыйлы булу бик зур мәртәбә инде ул. Ул сине саклый да, инде үсмер вакытта кич чыгулар башлангач яклый да. Сездә ничегрәк иде? Мен абый булуына бик шатланам. Чөнки абый минем юмарт кеше, мине беркайчан да ташламады, бөтен үтенечләремне үтиде. Ләкин строгий булуы да бар аның. Шул кич чыгулар дигәндә дә ул миңа үзенең күзлегеннән чыгып наставлениялар бирә иде. Ничек ярый, ничек ярамый. Шуңа күрә абыйны мин Икенче әтияни. Ул ышыннан да мин Казанда 3нче курста укыганда Илфирә сеңлем беренче курска укырга килде һәм без бергә торайык фатирда. Бик рәхәт чаклар ул, нигә дип әйтәм, өйдә ашарга пешкән иде. Хәшәпта өйдә җыештырылган иде. Ул яктан сеңлем бөтен әйберне карап матур итеп тотып бара иде. Мин инде үз чиратымда теге олы абыйсы буларак әтиәни авылда бит инде Кукмарада, мин Казанда инде барыбер теге үземнең киңәшләрем белән, үземнең якты матур сүзем белән, үземнең эшем белән аңа гел ярдәм итәргә тырыштым инде. Серләшәсезме соң? Элек һәм хәзер. Серләребез бик күп. Серләребез әйшеннән да бик күп, теге әтиәни белмәгәндә, Гөлшахидә белмәгәндә серләр бар. Ул миңа сөйли, мин аңа сөйлим, бер-беребездән чыкмый. Безнең чор дип әйтәм, сезнең чорда шулай дип күзаллыйм инде мин. Үскән вакытта ике туганнар аралашуда мөһим роль уйный. Туганлык җепләрен барлау өчен, саклау өчен. Ул яктан эшләр ничегрәк? Аллага шөкер, ул яктан теге барлык туганнар белән дә, әни ягыннан да, әти ягыннан да, хәзер инде менә тормыш иптәшем ягыннан да барлык ике туганнар гына түгел, анда 3 туганнар белән дә аралашып торабыз. Бу фатирга ремонтны да Гөлшахидәнең 3 туган абыйсы ясады. Теге шуңа кадәр якын мөнәсәбәттә без алар белән дип әйтәсем килә инде. Ремонт ясаганда ул бит әле килеп булышыр кешең булу, уннан соң икең бер фикердә булу да бик мөһим. Күп гаилә аерышу чигенә җитә, ремонт ясаганда юкка шаяклар бит инде. Шуңа күрә ремонтны кыстырып куям инде хәзер, ремонтны өйләнгәнчә ясап куйдык. Әти белән әнинең күңелендә иҗат куввасы булмаса, мөгаен малайлары бүгенге көндә шулай танылу алып, яшь, көчле музыкантларның берсе дәрәҗәсенә күтәрелә алмас иде. Бу бит инде сабый чактан сезнең күңелгә дә салынган булгандыр, Ильяс абый. Һәм менә шушы баян һәм җыр дисәк, уйный белмим дидегез инде сез. Юк, белмим. Җыр мәсьәләсе ничегрәк? Асыда тақыррак инде. Шулай да сынап карыйбызмы? Малай гармончы булганда җырламый калып булмас. Күпме карасам да карап туймыйм, Идел буе кайнарлар. Алар җитәкләшеп ялан аяк, чыгарды Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышлап, йөрәк җырларымны яңартам. Афәрин, мәшһүр Илһам Шакиров репертуарындагы иң күркәм әсәрләрнең берсе. Һәм бу җырны яңгыратуыгыз да очраклы түгелдер дип уйлыйм. Чөнки менә шушы милли моңнарыбызны балаларыгыз күңеленә салып үстергәнсез. Шушы юлдан
адашмыйча, уңга сулга тайпылмыйча атларга кирәклеген әти-әни берлегендә җиткерә белгәнсез. Һәр беребезгә менә шулай сабыйларыбызның, балаларыбызның бала чактагы хыялларын үстерергә һәм күркәм нәтиҗәләрен күреп сөенергә насыйп булсын иде. Һәр гаилә учагында. Шушы матур моңнар белән сезнең белән бүгенгә рәхмәт әйтеп саубуллашабыз. Һәм шушы җырдагыча һәр берегезне яратабыз, хөрмәт итәбез.